Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu dünyada yaşaganda albatta ko'p kishilar og'irlik sezadilar. Og'irlik turmushda bo'lgan og'irlikni boshqa kishilardan o'zine qarata o'pkalatalar adilsiz ravishda. Ham shul o'pkalatgan vaqtda har bir kishida ko'p ishroqlarda ko'ngilda shunlardan o'ch olasim keladigan his keladi. Ham agarda kishi o'zi o'ch olam desa, ul xatolana. İki yo'l bit ochilna. Ya esa o'zing o'ch olasin, ya esa o'ch oluvni Alloh subhanahu va taologa qoldirasin. İki yo'l. Ham agarda o'zim o'ch olam desan, birinchi adilsiz bo'lirga mumkinsan. Chunki Payg'ambar Muhammad sollallohu alayhi vasallam aytadi esa, ittaqi da'vatal mazlum. Mazlumning kimga qarata adilsiz ishladilar ekan, onun duosidan qo'rqdi. Fa inna laysa baynaha va baynallohi hijab. Bu Muslimda ham Buxoriyda kelgan sahih hadis. Haqiqatda shu duo orasida ham Alloh subhanahu va taolo orasida birinchi kirta, birinchi hijab yo'q. Duo qabul bo'ladi. Ham shunda qo'y bir g'alimlar aytadilar, biz qo'rqamiz de. Bu duoga qarab qo'rqamiz de. Alloh subhanahu va taolo dindan yiroq bo'lgan kishidan, imonsiz kishi yog'inda bo'lirga mumkin. Kimga qarshi? Shul anarga qarata imonli kishi adilsiz ishlasa, shul musulmonga qarata Alloh taolo qarshi bo'lirga mumkin. Shundan qo'rqamiz de. Ya'ni hatta kishi dindan yiroq bo'lsa, Allohga qarata adilsiz ishlandi ekan, sen musulmon bo'lsan da, Allohga qarata adilsiz ishlading ekan, adilsizlik qilding ekan, qo'rq, onun duosi qabul bo'lirga mumkin. Bu adilsizlik ya'ni bo'lirga mumkin. Agarda o'zim o'ch olam desan, ikkinchi yog'i bor. O'chni olam desin-da, o'chni olib bitira olmaysan. Azrak olirga mumkinsin. Bunda da adilsizlik senga qarata. Beshinchisi, qarindoshlarim, beshinchi zurxata natija. Kishi o'zi o'ch olam deganda, u o'ch oluvning shaklarini o'zirga mumkin. Bu kishi menga ziyon keltirdi adilsiz ravishda. Ham sen onadan o'ch ola boshlaysan. Alloh saqlasin, bolalarga ziyon keltirirsin. Bolalar bitunda g'ayibli tugul. Onun molin ortiq olirga mumkin. Sen haqqing bo'lmagan molingni olirga mumkin. Ham ko'p uchaqda kishi shu chekni o'zarga mumkin. Chunki ashuvishganin, shigiyganin. Ham Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida aytadi, innalloha la yuhibbul mu'tadin. Alloh subhanahu va taolo sheklarni o'zuvchilarni yaratmaydi. Bizning maqsad bu dunyoda Alloh yaratgan amallarni qilu. Bizning maqsadimiz Alloh rahimligini olib, onlarga loyiqli bo'lib jannatga kirib ed. Amunda to'ridan to'ri, sen agarda shulay yashasan, agar sheklarni uzsan, Alloh subhanahu va taolo aytadi, men seni yaratmayman agarda sheklarni uzsan de. Abid sen his yog'idan ishlasan, sen bit o shekni sezmaysan. Shunga ko'ra agarda o'zing o'ch olam desan, o'yla bir necha topqir. Onun ikkinchi yo'li bor. Alloh taolo qoldir. Alloh subhanahu va taolo qoldir. Birinchidan Alloh taolo ismi bor al-muntaqim. O'ch oluvchi. O'ch oluvchi emas, al-muqsit, adilli degan ismi bor. Ya'ni sen qo'yg'irma, Alloh subhanahu va taolo adilli ravishda tig' kishidan o'shin ola. Bir davlama. La yuxliful mi'ad. O'z va'dalarına qarshi kelmaydi. O'z va'dalarına qarshi kelmaydi Alloh subhanahu va taolo. Bu birinchi. Ikkinchisi, agarda Alloh subhanahu va taolo o'ch olni qoldirsan, senga o'zingga yengilroq bo'lacak. Bit Alloh subhanahu va taolo Qur'on Karimda aytadi, yuridullohu bikumul yusra va la yuridu bikumul usr. Alloh subhanahu va taolo yengillik sizga tili, og'irlik tilami. Ya'ni agarda sen o'ch olni Allohga qoldirsan, sening ko'ngling tinch bo'ladi, sen bilasan. Alloh subhanahu va taolo adilli ravishda qachon kerak, qachon sening uchun xayrliroq o'shin ola. Chunki Alloh taolo adilli. Bir yoqdan, ikkinchi yoqdan agarda sen uni Alloh taolo qoldirding,
Гаделлектә Аллаһның син шикләнмисең. Син ул золымлык турында уйламыйсың, син башка нәрсә турында уйлыйсың. Тормышың турында. Бу тормышны алып барасың, ахиратны алып барасың. Ягъни Аллаһ Тәгалә биргән көчеңне, бөтен энергияңны кая җибәрәсең? Гыйбадәткә. Аллаһка якынайга. Әгәр дә син теге уч белән йөрсәң, син гел аны турында уйлап йөрисең инде, вакытыңны әрәм итеп. Шуңа күрә әйдәгез, кардәшләрем, безгә карата гаделсез эшләсәләр дә, әйдәгез уч алуны Аллаһ Тәгалә калдырыйк. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә гаделле рәвештә күпме кирәк шулай өчен ала. Тормышта шундый хәл булды. Мин исемнәрне әйтмим, ләкин шул кызык нәрсә булды. Бер вакытны бер начальник эшләүчесен син карак дип әйтте. Тегесе бер тиен дә алмаган анардан. Бер тиен дә алмаган. Сүзе генә булды. Син карак, син урладың дигән җөмлә әйтте бу. Бераз вакыт узгач, теге кеше бит үпкәләде бит инде. Гаделсез рәвештә монарга нәрсә гаип иттеләр. Бераз вакыт узганнан соң ул яшәгән республикада бу кешене бөтен республикага ул карак дип бер якын кеше игълан итте. Бәлки үзе дә теге урламагандыр. Ләкин тегене карак дип әйтте бит. Моны үзен дә бөтен республикага, ул яшәгән республикага игълан иттеләр, ул карак дип. Әле кемгә түгел, якын кешесе. Әле бу кызык, без менә бу уч икәнлеген әйтә алмыйбыз. Бәлки бу әле уч та түгел, бәлки кыямәт көнне Аллаһ Тәгалә анардан учын алыр бәлки. Аны әйтә алмыйбыз 100%, ләкин мөмкин булырга бу уч, бәлки. Бәлки кыямәт көнне калдылыр. Икенче бер вакыйга булды. Бер кеше бер начальникта шулай эшләде, бу башка ситуация инде. Теге кеше монарга квартира вәгъдә итә. Служебный квартира бирде дә, бер эшлисең дә сиңа бирәм ди ул квартираны. Аннары эшли бу теге фикерен үзгәртте. Булмаска бирде. Бераз вакыт узды да бу начальниктан, теге ялганган начальниктан туган өчен 12-18 миллион чыгарып бирә балай гына, әҗәт өчен. Чыкканнан чыга бит инде. Ул фатир бәлки 5 миллион булгандыр. Ул монда 12 яисә 18 миллион балай чыгарып бирә исә. Әле тагы да әйтәбез бит. Бу бәлки уч түгелдер әле. Аллаһ Тәгалә үзе белүче. Әле кыямәт көнне бәлки булырдыр ул. Шуңа күрә әйдәгез, кардәшләрем, Аллаһ гаделлегендә шикләнмик. Әгәр дә Аллаһка калдырсак, үзебезгә тормышны җиңеләйтәбез, бөтен энергиябезне яхшы ысулга җибәрә алабыз. Кыямәт көнне, яисә бу дөньяда без барыбер үзенекен алабыз. Шуңа күрә теге без түгел, кайгырга тиешбез. Безгә зөлемлек китерделәр икән, шатлан. Барыбер син хакыңны я бу дөньяда, я ахиратта сиңа бирәләр. 100%, бер дә кайгырма. Шикләнмә. Ул теге шул кайгырга тиеш. Сиңа авырса әйтте, ул кайгырырга тиеш. Чөнки ул сиңа бер үзенчә бер капитал бирде бит инде. Кредит бирде сиңа. Кыямәт көнне син бу дөньяда булмаса, синнән гафу сорамаса, хакыңны кирәк кайтармаса, кыямәт көнне ул сиңа китереп бирә савап. Валюта савап дигән. Ал бит кыямәт көнне сиңа бик нык кирәк булачак. Ул уйласын. Син түгел. Ләкин әгәр дә без үзебез зөлемлек кылган кешеләр булсак, әгәр дә бер кешегә без авырса әйткәнбез, яисә хакын алганбыз, әйдәгез бу дөньяда булганда барып гафу сорыйк һәм кайтарыйк. Чөнки тормыш уза да китә. Кыямәт көнне кайтарырга 100% кирәк булачак. Синнән беркем сорап тормый. Ул бу дөньяда син уйлыйсың. Телим бирәм, теләмим, бирмим. Теге кешегә аның малы, хакыйкаты Аллаһта бирә анарга барбыр. Ул кайгырмый. Син бирмәсән дә, әгәр син зарплата бирүче, син бирмәдең ди, Аллаһ Тәгалә анарга барбыр бирәчәк. Әмма син ул гамәл өчен патша алдында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җавап бирәчәксең. Ул көнне бит кире кайту булмый. Ул көнне бер нәрсә үзгәртеп булмый. Әле яшибез, димәк, булдыра алабыз. Әле бу дөньяда Аллаһ ярдәм белән хәлебезне үзгәртә алабыз. Шалтырдык. Энем, апам, абзый, гафу ит. Ул вакытта син хакыңны ниткән идем. Нәрсә эшләргә син мине гафу итсен өчен? Син мәсәлән 100 мең тиеш идең, шулай бит. Йөрәге җимершасын өчен син 150 бирә аласың. Бу риба булмый. Риба ул кайчан була? Кайчан син мәсәлән иң беренче эшләшкәндә, менә кардәшем, мин сиңа 100 бирәм, син 150-не кайтарасың дисәң, менә бу 50 мең ул риба, ул харам. Ләкин әгәр дә кеше үзе теләсә өстәп бирергә,
Пожалуйста, бир. Гафу итсен генә. Кайгырма, син малыңны Аллаһ Тәгалә сиңа тагы кайтара. Авырса әйткәнсең икән, шалтыратса, гафу ит, пожалуйста, авыр сөйләгәнең. Әгәр дә берәр кеше турында начар сүз сөйләгәнбез, гайбәт сөйләгәнбез, ул урыннарда ул кеше турында яхшылык сөйлик, кардәшләрем. Үзгәртик, ул кеше өчен дуга кылыйк. Хотя бы шул дугалар белән бирербез, Алла бирсә, кыямәт көнне. Үзен тапмасак. Үзен тапсак, андардан гафу сорыйк. Бу, кардәшләрем, җиңел юл. Аны эшләсәң, кыямәт көндә дә җиңел була, күңелеңдә дә җиңел була. Нәрсә генә син әйтмә. Чөнки йөрәгебез шундый программада салынган, Аллаһ Тәгалә салды. Изгелек белән йөрәктә рәхәт булып китә. Гөнаһ белән гафу сорамасаң, аның бирсәң, ул син йөрәккә авырлык сала. Шундый без яралтылганбыз. Шуңа Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә Аллаһка тәвәккәлләп, Аллаһка бирелеп яшәргә насыйп итсә иде. Аллаһ Тәгалә үзе үчләрен алса иде. Әгәр дә гафу итсәк, тагын да яхшырак әлбәттә. Ләкин шул ук вакытта, кардәшләрем, үзебезгә карыйк. Без берәр кешенең хакын алмадык микән? Без берәр кешегә авырлык сөйләмәдек микән? Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.